Яңалыклар чыгарылышын Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне сәхифәнең авторы Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Татарстаннан һәм башка төбәкләрдән мобилизацияләнгән мөселманнар үтенече буенча махсус дуга җыентыклары өстәмә тираж белән бастырыла башлады. Махсус җыентык узган атнада Казандагы мобилизацияләнгән солдатларны җыю пунктларына килгән дин кардәшләргә 1500 дәнәдә бушлай таратылган иде. Татарстанда мобилизация чаралары башлангач, Татарстан дини нәзарәт тарафыннан безнең кардәшләребезгә молитвы дуга дигән китап бастырылып чыкты һәм таратылды. Ул китап таралгач, шуңа тап булдык, безгә бик күп сораулар килә башлады. Бу китапның кайдан алып була? Хәтта Татарстанга түгел, башка Россия регионнарында да шалтыратучылар булды. Шуңа күрә шул исәптән чыгып, Татарстан дини нәзарәте кабаттан бу китапны бастырырга уйлады. Хәзерге вакытта 3000 тираж белән без аны бастырабыз. Һәм Алла бирсә, якын тирәдә безнең егетләребезгә таратырбыз. Бу атнада Ярдәм хәйрия фондында Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проекты буенча курслар башланды. Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проектының максаты күрмәүче һәм начар күрүче кешеләрнең тормыш сыйфатын яхшырту. Оларга билем бирү, психолог һәм медицина ярдәме күрсәтү, тормышта үз урыннарын табарга булышу. Балалар кебек карыйлар, ашаталар, ичерәләр, театрларга итәләр. Бөтен нәрсәбез бар. Иртә зарядкадан тотынабыз, зарядкабыз, физкультураларыбыз, бөтен нәрсәбез бар. Әлеге проект җәмәгатьчелекнең игътибарын физик мөмкинлекләре чикле булган кешеләрнең проблемаларына җәлеп итү бурычын куя. Каршы алдылар бик яхшы, монда ашау, эчү, отношениялар, укулар, шул хәтле яхшы. Ярдәм мәчетендә оештырылган проектларның кураторы Лилия Сәләхетдинова татар гавамендә таныш исем. Ул иҗатымда минем тормышым, күңелем көлдәге китаплары һәм үнеш җир авторы. Күптән түгел Лилия исән-сау кайтсыннар егетләр дип аталган шигырь язган. Бүгенге багмалы дөньяда көн сайын ялварам Аллага. Тынычлык сыймын җаннатка. Һәркемгә уңгысыз заманда кайтсыннар ирләр салгына, гөнаһсыз сабыйлар хакына, хатыннар көттерсезләрне ялварып дәвалар кылганда. Болгар Ислам академиясендә докторлык диссертацияләрен яклау чарасы узды. Шул исәптән Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин да татар дин галимнәренең Коръән фәннәрен һәм Коръән расмын, ягъни язу кагыйдәләрен өйрәнүгә керткән өлеше темасына язылган диссертация яклады. Татарстан мөфтиен Коръән белеме белгечлеге буенча ислам фәннәре докторы дәрәҗәсе бирелүе белән котлыйбыз. Җомга көнебез мөбарәк булсын дип бүгенгә саубулашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.